Yarışqa bordim ham 3-chi o'rin oldim. Самый шапан роботным, у робот вездеход, у киши йөри алмайтын жерден гитар һәм бәләкәй генә грузларны йөртергә мөмкин. Алар машина булса, кешенең дә йөртергә шунда мәҗбүр юк, шуны Fotolarda программа это fotolarda шапка. Benim kuruluşları Kırgızistan'dan taşıngan, kalanları Zoltik'ten gitken. Bunlar bağlar için meşaklar. Bunları uşaklıklar bilen dizayn da internetten de dizayn ediyor. Bu yana gidiyor. İsimleri Kvadraşaklık'ta yapmıştım. Тоже кызык. Давай расскажи. Здравствуйте, я Мирзан Жаман, ученик 8 класса. Я хотела представить свой проект «Алтарные статуэтки из скандинавской мифологии». Я вырезал такие статуэтки из дерева, взял специально липу или же сосну. Какие породы дерева? Да, и с ними легко вырезать. Также вот с такими инструментами я начал вырезать, потому что они маленькие. И... Сам делал, что ли? Сам делал? Все сам делал. Инструменты? Инструмента нет. Конечно, есть которые самодельные, но я решил довериться профессионалам. Хорошая профессия. И я сделал их в виде капища. Капище – это место, куда люди приходили и поклонялись каким-нибудь богам. Вот, например, я начала создавать статую Фреи. Фрея – это богиня плодородия, и к ней приходили, поклонялись ради хорошего урожая или же мира. Добрый день, дорогие гости. Основная цель моего проекта – это притянуть детей к саморазвитию и полезного времяпровождения. Основной продукт является он кажется очень даже простым и здесь греческий тест. Вот пример. Bu benim olaylardan kuruluşları. Biz bunu lazer stanokta işleyeceğiz. Benim borçum bu çıkan işlerini buluyor, babalarına matematik öğreteceğim. Bu ne böyle? Diyecek mi böyle? Diye motorlar işleri işler, tabii telefon, fiyatlarına ilgiler, hem de kızlara böyle getirişim. Hem de bizim kartlarının sıkıntı Svetana toktalar. Neresi şecere? Шажера нашла пазлы интервью. Оригинальные идеи. Bu ова тұрған манара деп аталады. Бұл манара махсус ағаш егінінен нәтижелер. Бұл ойында
шексіз көп кіші катнашалар һәм манараның биіктігі шулай арқылы да болады. Шулай ойын барышында біз түрлі саннар ұшыратырға мөмкин. Бұл саннар үстінде түрлі биремler һәм шуны сайланушы полимер бысы истабар деп аталады. Бұл ойынның мақсаты минусовшы болып финишқа барып жетуі. Шулай ук біз ойын барышында түрлі сұраулар, түрлі жүзелер ұшыратырға мөмкинбіз һәм шул әйберләрне үтәргә тиеш булабыз. Үтә алмасак, кире тукталырга файдасы бар. Бұл 3 настоль ойыны. Бірінші ойын бұл стратегик ойын шахматқа ошолай. Ойында сіз 3 персонаж алып, 3 персонаж салат, персонаждан дұшпаныңызды жеңуге тиіссіз. Мына һәр карточкада сіздің здоровье бар, урон, область урона, дальность, скорость. Сіз характеристикаларға қарап, өзіңізге игрок командасын сойларға тиіссіз. Сіз бұнда ойнағанда, сіз баш негізінде шатырға тиіссіз. Чөнки карталар түрлі һәм мұнда түрлі стеналар, күлләр бар. Ну, еще которого была. Да. Шу башларға бассаңыз, анда өзінің коды шығар. Шу кодын жазсаңыз, ойында болмаса бар. Сәмсіз, мен Ибрахимов Хамид. Мен өзіміздің гимназия волейбол командасы турында приложение эшләде. Капитан команды Султан Хамид. Тренерыбыз Лилар Мишакирова. Икенче слайдта безнең дә җиңүләр. Иң зур җиңү Мамадушта. Без анда Республика Татарстан районнары арасында беренче урын алып кайттык. Минем приложениема бу экрандагы QR-код есть, ссылка буенча күрә аласыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. У нас в игре будет присутствовать новый адрес технологий, и в игре вы должен правильно распределяться фондами, чтобы развить у игроков финансовую грамотность. Игру мы сделали по сильной графике на движке Unity. В игре присутствует открытый мир, разные виды техники и боты, а сама игра написана на языке C#. Это картинка с игры. Наша команда Ястреб Азамат 3D-моделист. Я не Денис, программист. Как эта игра поможет нашему району? Эта игра увеличит привлекательность нашего района и улучшит финансовую грамотность молодежи в нашем районе. Привлечет молодежь к профессии агроинженера. Что мы добавили? Мы добавили новые модели и новые механики для игры, увеличили карты игры и создали свой сайт. На сайте вы можете узнать информацию об игре, смотреть галерею нашей игры и связаться с нами, а также скачать нашу игру. Мы добавили новые модели животных, транспорта, зданий и вид семян. Спасибо за внимание. Ушундай якташлар, бу пляженсина автонашынан яшылары һәм автонашы мотор-җүләрен күреп китерәчәксез. Сез менә QR-код буенча мен пляжны карап алачаксыз. Проблема яшьләр күпчелек телефонда утыра, алар үзенең вакытын нашына кереп карыйсыз кнопкаларына. Татар теле, әдәбият һәм тарих укучыларына бик тә кирәк булачак, чөнки әдәбият дәресендә без укучылар яшьләр турында өйрәнәбез, аларга бик кызыклы булачак. Һәм инде махсус карта эшләдем. Яшьләр приложение бармы? Анда ссылка булачак, шакаста. Монда автонашы яшьләр куя булганнарын күрә алачаксыз. Кыска гына информация чыга.
мен ата-анашам фото һәм видео сәхифәләре бар. Шуларны проектласа бик тә әйбәт була. Менің проектім алмаз мозаикасы деп ол алмаз мозаиканы мен 6 айдан атарак эшләдем. Аны эшләр өчен махсус ручкалар кирәк. Махсус ручка, клей һәм аның кристалларны сала торган савыт кирәк. Мен пластик шешәләрдән, пакетлардан, декоратив чәчәкләрдән базлар эшләгән идем. Быел шушы проектны дәвам итер өчен мин монда салфеткалар эшләргә булдым. Бу салфеткалар махсус схемалар буенча эшләнә һәм мин эшләп бетергәч, рәхмәт белән кайтарылам. Алар экологик фондашеста һәм интерьерны бизәүчедә матур булып торалар. Бу мин сезгә күрсәтәм, ничек менә мондый гади банкалардан ясарга шундый вазалар. Аның өчен безгә кирәк була джутбауэр. Һәм без бу джутбауэр белән банканы урыйбыз. Урап чыккач, безнең менә шундый ваза килеп чыга. Бу вазаны бизәр өчен безгә кирәк була чәчәк ясарга. Чәчәк ясар өчен безгә кирәк шпажка. Ул шпажканы без джут белән урыйбыз да безнең стебель килеп чыга. Аннан соң без джуттан ясыйбыз 2 түгәрәк һәм тожлар. Һәм аларны бөтенсен бергә берләштергәч, менә шундый чәчәк чыга. Ул чәчәкне төрле бусинкалар белән бизәп була. Безнең якалар кирәкле киемнән якалар кала, шул якалар белән дә бизәп була. Хәерле мен дәшләр, 7-нче б сыйныф укучысы. Минем проектым ул услугалар кертергән. Аларның сүтеп алырга кирәк булган чакта һәм алып торырга. Кызларга бу уңайлы, чөнки алар Uşaqның исеме Голли, ул анда иң популяр ушак булып тора. Аны тикәйм, аннары кофе мамаш өчен тикәйм. Мин 5-нче б сыйныфында укыйм. Хәзерге заманда балалар өчен иҗади конкурслар бик күп оештыра. Менә бу кышан белән мин 2 конкурста катнашып, 1-нче урыннан чыгып кайттым. Хәзер сезгә безнең кышаның төрлесе кирәк. Артык ярдәмне искизле ясарга шуны Петрга куеп, ипилән кисеп, таштырып теккән. 7-нче б сыйныф укучысы. Мин сезгә микроны уенчыкларын турында сөйләп китәм. Һәр базарда йомшак уенчыклар сатыла, ләкин алар нинди материалдан ясалган, эчендә нәрсә белән тутырылган һәм кайда эшләнгәнен белмибез. Шуның өчен якыннарыма, дусларыма, апайларыма шундый чиста матур бүләкләр бирер өчен үзем ясый башладым. Аның өчен миңа мондый җеп кирәк була һәм шуңа яраклы крючоклар. Мин синең пластилиннардан макетлар һәм сымнар ясыйм. Ни өчен мин синең пластилинны сайладым? Чөнки ул кулларга һәм өстәлләргә буялмый. Башка пластилиннардан караганда йомшаграк һәм ясаган формалар бик тиз ката. Пластилин самосын. Мин саралар үзебезнең националь стильдәге открыткалар темасына проектны тәкъдим итәм. Бу открыткаларны ясау өчен безгә каты ак кагаз, битергеч, карандаш, маркерлар алына. Башта кагазга үземә ошаган рәсемне төшерәм, аннары буйым. Буяганнан соң рәсем фотога төшереп, компьютердагы программага кертелә. Үзем иҗат иткән открытканы якыннарыма бирергә менә дигән бүләк булып тора. Мин исемләрне беләм, бүтәнчә азын күрсәтә. Минем тема проект HD открыткалар. Аз белдегезме кашан булды? Кашан чыгарылды беренче открытка чыгарылды Лондонда 15-нче гасырда. Россиядә ул чыкты 1872 елында 1 гыйнварда. Хәзерге вакытта Россиядә 400 миллион открыткалар чыгарыла. Мин бүгенге көндә мин сезгә күрсәтәм 3 открытка. Беренче открытканы мин эшләдем. Чүтмә картоннан эшләгән клей һәм кашын. Икенчесен мин эшләдем картоннан һәм природный материаллардан. Üçüncüsен мин эшләдем фанераннан, бархатный картоннан, обычный картоннан. Исәнмесезме, Сабирова Айзәрә, 5-нче б сыйныф укучысы. Минем проектның исеме анимация илендә. Анимация ул мультфильм һәм персонажларның
сөйлешуін, аларның харакетлерін білу. Мультфильм ясау үшін фон, персонажлар, ур, штатив һәм камера. Мультфильмді түсіргеш, мен конкурсқа жіберіп, күпмедір урын айладым. Ребенок в мире прав конкурсында свобода мысли жеңіп алады һәм 20 сертификат. Молодец. Біз екіншісін оқушылары сарбар бейізге һәм Гадюлина Камилия биылдан башлап эпоксид смоладан бижутерия сыйнышлығы Қазіргі шырда эпоксид смоладан бижутерия бик актуаль. Эпоксид смоладан эшләү бик кызыклы. Хәзер без үзебез эшләп күрсәтик. Эпоксид смолада. Салынганнары атылды. Заливать дигән. Заливать дигән. Сәрсәлетен, мин 4-нче А укучысы. Хматалиева Замира. Минем проектым эше хуш исле шәм. Бу шәмнәрне эшләргә кирәк булачак. Балабыз, формочкалар, исле майлар һәм төс кертер өчен Кронбашлар, әйме? Молодец. Минем проект өчен сабыр эшләү һәм мин шушы проект белән 2нче ел рәттән шөгыльләнәм. Һәм минем сабын ике основадан тора. Ул төссез основа һәм ак основа, шулай җисемалар һәм Формалар бар. әйе, формалар да бар. Һәм мин 2нче елга 1нче класска китүем сәбәпле мин үземә бер китабым эшләдем. Ул минем Сәйдә. 2нче А сыйныф укучысы һәм Садык Мөхәммәд 5нче Б сыйныф укучысы. Я ученик 5 класса. Это мои работы. Чтобы их сделать, я использовал две мыльные основы. Капсул трансформер. Әлеге проектны мин Олимпиадаға әзерләгәндә эшләдем. Белгәнегезчә, хәзерге вакытта трансформер булган әйберләр бик популяр, шуңа күрә мин эшләргә уйладым. Әлеге күлмәкне төзү өчен аның срезларындагы заклепкаларны без ышкындырабыз яки кушабыз. Ул заклепкалар безнең газеткада һәм лукафларда бар. Әлеге капсулга безнең шулай милли бизәкле колпак или пояс, алына торган рукав һәм кокетка һәм накидкалар керә. Әлеге Нинайнованная факысы үземнең проектымны һәр сферада тәкъдим итәм. Минем проекты мобильный трансформер дип атала. Әлеге проектты мин үземнең абыем чишәм. Ул мобилизация каталына эләкте. Шуңа аңа улына куса шушы мобильный трансформер эшләдем. Нигә соң ул мобильный хәзер без сезгә аңлатып бирәбез. Җиңел генә манипуляция белән ул безнең икенче изделегә әйләнә. Шулай итеп ул безнең капюшонлы лакетка әйләнде. Шулай итеп аны арттан эләктерсәгез дә була. Алдында аның уңайлы объемлы кесә. Аның эче җылы. Җибәрдегезме соң? Бу икенче уже прототип.